Бүгін жымға 16 апрель эфирда Соба дулкыннары телевидениесі. Отна информацион программасы студиясынан сізні мен Раиля Галявина сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңілік яқтыртылашақ мөхим темалар турында біздің ол хабар. Яз келді, қарлар іріді, жер үсті шүпкә көмілді. Шисталық 2 айлығы иғылан итілді. Язның һәр көне қыр ішлерін ашықтыра. Механизаторлар шәшу техникаларын әзірлік сызығына кетіріп жеткіру үшін тырышалар. Келер туар буынларға еткер болсын шәжәрә. Ғаилә тарихында ғасырлар қайтуазы. Тарихта біз ізлібіз. Республика бәйгісінің зона этабында райондашларыбыз Ғаттаровлар ғаиләсе призер болды. Әхәзір башы турында да тулырақ 1 апрельден республикада санитар-экологик 2 айлық старт алды. Бұ ise өзімізге yüklәнгән территорияларны чистартырға, тәртипкә китергә кирәк деген сөз. Бигрәк тә язгы қорлар ирегәннән соң. Санитар-экологик акцияның үтәлешен шушы көннәрдә Соба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсанов белән берлектә безнең иҗат төркеме дә күзәтеп кайтты. Берничә көн һава температурасының апрель айы өчен аномаль җылы торуы үзенекен итте. Қар күзгә күренеп эреде, қар сулары да җәһәт кенә китте. Һәм булар белән бергә кыш буена қар астында җыелып яткан шүпләр дә баш калкытты. Күп еллардан бирле чисталыкны булдыруга никадәр генә омтылсак та, Соба урамнарында шүпле күренешләр шактый. Бу эштә тора коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре бик тырышып эшли. Әмма ике яклы тырышлык булмаганда, монда бистәдә яшәүче халык күз алдында тотыла, максатка ирешү мөмкин түгел. Яз көне бигрәк тә. Кар астыннан күп чыга инде шүпләр. Халык кимегәне күренмәй бердә алай артык. Кимеми. Елдан ел күбәйгән шикелле безгә инде белмим. Үзебез җиңа күрәме? Әмма сез кайсы урамнарда җыясыз, эшлисез? Без Собаның бөтен урамнарын чистартып торабыз инде. Көндәлек. Көндәлек, әйе, көндәлек. Иртәнге ничәдә үк чыгабыз инде без. Башта сентар якларын җыштырып кайтабыз. Аннары кайсы урамнарга кушалар. Шул график буенча җыштырабыз. Бункер кырыйлары бик пишрак инде. Халык әзрәк итсен инде, балаларына әзрәк итсеннәр, ташламасыннар. Шүпне мәктәптән кайтканда бик ташыйлар. Ташламасыннар инде. Әйтсеннәр әзрәк, аңлатсыннар, ташламагыз дип. Савытлар күп хәзер әйберләр күп. Шунда салсыннар. Ел сайын шушы чорда оешма предприятие биләмәләрендә шәхси һәм күп катлы йортлар тирәләрендә җыештыру эшләре башлана. Инде узган ял көннәрендә күпчелек оешмаларда эшләүчеләр өмәләргә чыкты, кар иемнәрен таратты. Шул ук вакытта без рейдка чыккан көнне әле кар таулары булган территорияләрдә бар иде. Бу бигрәк тә шәхси эшмәкәрләр биләүче биналар янында чагылды. Карлары эреп, урыннары кипкән җирләрдә исә күренгән шүпләр себереп җыештырып алганны, кибет янындагы буяулары, кубып күгәрәкләре чыккан шүп савытлары моторлап буяганны көтә. Собаның әйләнгеч юллары буенда да шүпләр җитәрлек җыелган. Биредә шәһәр җирлеге хезмәткәрләре Данил Хусейновлар капчык җыя бу хәзинәне. Күргәнегезчә, капчыклар юл буенда инде шактый җыелган. Тимершык авылына баручы юл буенда шүп гомумән басуга ук таралган. Шәһәр җирлеге башлыгы сүзләренә караганда, булар полигонга шүп ташучы шәхси хуҗалык оешма машиналарыннан төшеп калган. Шул ук вакытта уаймсыз кешеләрнең кайда туры килә, шунда ташлап калдырылган шүпләрне дә җыештырырга туры килә. Югыйсә хәзер моның өчен куелган махсус контейнерлар җитәрлек. Мин сорар идем полигон юлына, полигонга алып менгәндә шүпләрен шәхси эшмәкәрләрдән дә, шәхси хуҗалардан да, аннары коммунальныйның үзеннән дәген һәр даим техника белән менгәндә арбаларын палагы белән ябып бирсеннәр иде. Язгы тәртипләү эшләре шәхси хуҗалыкларда да гөрли. Яшьләр урамында яшәүче Илгизар абый да үз хуҗалыгыннан чыккан шөпне ерак дип тормаган, урам башында торучы контейнерга китергән. Агач калдыкларын исә пөхтәләп коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре кушканча контейнер янына урнаштырды. Менә бу кайлаган инде. Аны ярмалау чөнки монда салып булмый. Монда бит шешәдә аям салынган иде. Шуның өчен тәртип булырга тиеш бөтен җирдә. Аларга да ситем бит ул. Эш итә башлагач. Шулай яз көне җыштырасы инде. Чисталык торышы күп катлы гомуми йортлар ишегалларында әле һаман да яхшыны теләргә кала. Закир Юсупов 13, 15, 15А, 17А йортлары өйләмәсендә анда-монда сибелгән ризык, тәмәке каплары, су савытлары, кием, салым өлешләре, целлофан пакет һәм башкалар хозурлык.
Ә менә бу тәмәке төпчекләре кыш буена балконнардан гына очып төшкән. Шушы йортларда яшәүчеләр һәм мондый күренешне булдыручылар үзләре үк җыештырып, ишегалларын тәртипкә китерер дигән ышанычта каласы килә. Ә менә өлкәннәр чисталык сагында торучылар. Менә монда Ләлә, фамилиясын белмим, Ләлә күршем Ләлә җыештырып алды кичә. Бу каршы тирә. Кипкән җирләрне. Домыбыз каршысын. Әле бит кипмәгән бит әле җирләр. Юш. Әзрәк кипкәннән соң чыгарга тиешләр, инде чыгарбыз, Алла бирсен. Әле югыш битсең, менә корлар бетә. Бер кеше калмый монда чыгалар. Анысыннан безнең теге ялына бирис. Ул теге бер генә чыгу түгел, ул постоянно җыештыру кирәк ул менә. Дежур, отнабый дежур тора бит бер кеше, бер квартира. Ул яннарны сезгә дә шулай, монда да шулай. Подъездда. Ул җыештырырга тиеш менә бу илне. Үзенең площадкасы менә. Торган җирләребезне чиста тоту күңел һәм намус эше ди Расих Хәсәновтан. Халыктан сорар идем. Бу атналарда менә көннәр җылы, бик җылы торды, 20 артык белән градуслар булды бит инде. Шуңа күрә халыктан сорар идем мин бу атналарда корларны, капка төбендәге, койма буйларындагы корларны чистартып бетереп инде таратып, шүпләрен җыештырырга. Һәр даим менә атна сайын бит инде безнең 2 айлык бит инде игълан ителде Татарстан Республикасы буенча. Шуңа күрә бездән бу 2 айлыкта үзебезнең җирлекне, үзебезнең шәхси хуҗалыкларны, үзебезнең организация, ИП-ШП территорияләрен чистартып, бетереп, тәртипләргә тиешбез. Үткән ел менә пандемия булу сәбәпле без инде 9 майны да, Сабантуйны да үткәрә алмадык идек. Быел без инде үткәрергә өметтә бар, исәптә бар. Шуңа күрә 9 майга кадәр бөтен халыктан сорар идем мин Саба шәһәр җирлегендә яшәүче һәм районда яшәүче халыктан да сорап калар идем. Үзебезнең 9 майга әзерләп, тәртипләп, 1 майга әзерләп, тәртипләп бетерергә бөтен территорияны. Әлбәттә, тирә-юнебездәге тәртип беренче чиратта без кешеләрнең игътибарлы булуыннан һәм пөхтәлекне яратуыннан тора. Ә чиста урамнардан йөрү үзе бер рәхәтлек бирә. Килгән кунаклар алдында да күңелне күтәрә. Торган җирләребез өчен горурлык тудыра. Санитар-экологик 2 айлык дәвам итә. Кояш көннән-көн югарырак күтәрелә. Кырларда кар катламы да калмады диярлек. Район хуҗалыкларында язгы кыр эшләренә әзерлек соңгы стадиясында бара. Җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең Тимыршык бүлекчәсендә быел язгы кыр эшләре 1800 гектарда башкарылырга тиеш. Бу көннәрдә кырга чыгарга тиешле агрегатларны әзерлек сызыгына кую бара. Иген уңышы язгы чәчүгә турыдан-туры бәйле. Игеннәр уңсатырлекчелек тә, үсемлекчелек тә үсештә дигән сүз. Тимершык хуҗалыгының ындыр табагында бу көннәрдә 22 метрлы тырмалау агрегатын җыйдылар. Әлеге агрегат күп күләмдә эш башкарырга мөмкинлек бирә ди хуҗалыкның агрономы Дамир Мөхәммәтҗанов. 22 метрлы яңа инде югары егәрлекле трактор, касымсут тракторлары жонгерларга тагып эшләнә торган 6 айдан кайтарылган менә Барнаул шәһәреннән кайтарылган 22 метр киңлекне кулачлап бара торган тырма агрегаты. Инде бу күтәрелә дә, җыела да дигәндәй, инде транспортный положениегә китерелгәндә, басуда эшләгәндә дә бик уңайлы. Элек бит инде аерым прицепчиклар куелайы тырма агрегатында көне-төн эшләгәндә, төнне дә прицепчик теге тырмага биялгән үсемлек калдыклары, башка ташларны чистартып барга, монда инде аны кабинадан гына тракторист күтәртеп, шул яклары җайлы, инде бик киң, әйтәм бит инде киң 22 метрны, безнекеләр бит 11 метрлы сепкага тагылай, бу 22, аннан да аты киңәйтеп тә алмыйдыр инде. Бу инде безнекеләр уртача 50 гектарны эшләп барса, бу бер сменага 100дән артык, 120 гектарларны инде ул егәрлекле трактор башкара, 2 смена коруллый. Тәүлек буе эшләгән очракта инде бу килеп чыгачак 250 гектар майда менә 2500лек язгы тырма эшләре була икән. 10 көн эчендә бер үзе инде теге һава торышлары яңгырлар белән үзелмәгән очракта шушындай егәрлекле техника. Кыр эшләренең үз вакытында сыйфатлы итеп башкарылуы иң беренче шаратта техника төзеклегенә бәйле. Орлыкны агулау техникасы иске булса да сафта. Ул инде эшкә әзер. Грим сортировка линиясе белән 15 елдан артык файдаланалар. Узакламый аны да җыеп бетереп куячаклар. Аның аша 500 тоннадан артык семена бәрәңгесе узачак һәм ул 100 гектарда үстерергә планлаштырыла. Чәчү өчен семена орлыклар да бик яхшы сакланган.
Бүгінгі күндә һава жылылык белән тәэмин итү җилләтү процессы бара. Көздән үк семенеләр җитәрлек итеп салып куелган. Менә бу складта 50 бодай, сылы, кливер семенәсе. Хуҗалыкта кайсы басуда күпме күләмдә нинди культура игеләсе инде планлаштырып куелган. Көзге культураларда инде ничек калганнар шулай чыккан шикелле дип әйтергә кирәк инде. Бөтен басуга да теге җәяүләп кереп, әле техника белән дә артык кереп булмый. Булай кырыйдан гына караганда шундай дип шундай тәэсир калдыра дип әйтергә кирәк инде. Аларда да үзгәреш булмаганда инде үзебезнең структурага ничек салынган. Бертөклеләр инде 500 гектар күләмендә арпа, 200 гектар күләмендә язгы сабан бодай, 50 гектарда сылы. Борчак 250 гектарда, 200-600 гектарда уҗым культуралы чәчелгәне, бәрәңге инде 100 гектарда игелә. Соңгы елда безнең якта инде Мишән ягында 50-60 гектар күләмендә анда игелә. Тагын быел яңа культура горчица 127 гектарда игәргә алыштырып торабыз инде. Яңа культура үзен шәрәкләрен белеп бетерәсе була инде быел. Кояш көннән-көн югарырак күтәрелә. Басуларда кар да калмады диярлек. Һава торышы яхшы торса, берничә көннән хезмәт шавы кырларга күчәчәк һәм быелгы ел уңышына нигез салыначак. Татарстан Республикасының архив эше буенча Дәүләт комитеты тарафыннан оештырылган гаилә тарихында гасырлар кайтавазы тарихта без излебез республика бәйгесенең зона этабы Теләче районында үтте. Анда Саба районы данын яклап Кызылмиша авылыннан Гаттаровлар гаиләсе чыгыш ясады. Киләсе хәбәребездә без сезгә әлеге күңелле чараның матур мизгелләрен тәкъдим итәбез. Әдәм баласының үз шәҗәрәсен, туган авылының, төбәгенең тарихын белү таләбе борынгы әби-бабаларыбыздан килгән. Шәҗәрә буыннан-буынга тапшырылган, соңрак кәгазьгә төшерелеп, балаларга, оныкларга мирас итеп калдырылган. Шәҗәрәләр безне үткәннәребез белән тоташтыра. Кем булуыбызны ачыкларга ярдәм итә. Татарстан Республикасының архив эше буенча Дәүләт комитеты гаилә тарихында гасырлар кайтуазы тарихта без излебез республика бәйгесен оештырганда нәкъ шушы кыйммәтләрне ачуга өстенлек бирә. Зона этаплары республиканың 6 төбәгендә уза. Аның Теләче районында оештырылганына республиканың Арча, Әтнә, Балтач, Биектау, Мамадыш, Питрәч, Теләче, Кукмара, Саба районнарыннан данлы, затлы гаиләләр үз шәҗәрәләрен өйрәнеп, яклап, чыгыш ясарга дип килделәр. Мәдәният йортының файысы үзе бер Сабан туй мәйданын хәтерләтә. Анда ерак тарих, шын бүгенге, якты киләчәкне колашлаган бай күргәзмә оештырылган. Һәр гаилә үз шәҗәрәсен төзеп, нәселенең иң асыл сыйфатларын, гореф-гадәт юлаларын ачып бирүдәй эшләрен алып килгән. Аларга күз салгач, телсез дә, өнсез дә каласың. Ай-яй тырыш халык яши бездә. Кешеләрнең иҗат фантазияләре дигәндә тел шартлатырлык. Гаиләләр бу бәйгегә әзерләнгәндә бар нәсел-нәсәбәләрен эшкә җиккәннәр. Монда һәр хезмәт бердәм тырышлыкның иң татлы җимеше булып жюри хозурына тәкъдим ителде. Нәсел шәҗәрәсе бәйрәмендә Саба районы данын Кызылмиша авылыннан Гаттаровлар гаиләсе яклады. Алар Тәлгать бабалары ягыннан Оркыя әбиләренең нәсел шәҗәрәсен төзегәннәр. 11нче буынга хәтле барып җиткәннәр. Исәнкул бабайларының Ачы районындагы иске һәм яңа Кенәр авылларына нигез салучы булуын ачыклаганнар. Мөхәммәд Гариф кызы Рукыя, ягъни безнең карт әбиебез була, Саба районы Кызылмиша авылындагы Гаттар мулла белән гаилә кырып җибәрәләр. Алар Кукмара районының төрле авылларында укытучылык эшләрен алып баралар. Гаттар мулла гаиләсен кулак дип игълан иткәннән соң да, бар мөлкәтләрен талап алганнан соң да алар бирешмиләр. Үзләрен гомерләренең соңгы көннәренә кадәр авыл халкына хезмәт итеп, мулла абыстай вазифасын башкарып яшиләр. Нәселдән нәселгә күчеп килүче Коръән безгә алардан мирас булып калган. Һәм без аны саклап тотабыз. Бүген сезнең каршыгызда 5 гасырлык тарихы билгеле булган нәсел дәвамчылары тора. Нәселебезнең иң кечкенә дәвамчысына Гадел Гаттаров ул монда яшьтә 4 ай.
Ең олысына 86 яш, ул безнең бабабыз. 5 гасырны кулашлаган бу нәсел шәҗәрәсен бар туганнар бергә җыелып ясый. Алар архивларда утыралар, арча балта чакларына барып, мәгълүматлар җыялар. Шәҗәрәгә барысы 415 кешеләре кергән. Мул сыйлы бу табынны Гаттаровларның уңган хатын-кызлары әзерли. Шәк-шәк, бавырсак, торт кебек баллы тәм-томнар янәсәсендә итне сыйларга да зур өстенлек биргәннәр. Бу гаилә каз үстерү белән шөгыльләнә. Ул аларның нәсел кәсебе дә. Бу безнең нәселебезнең төп ризыгы. Менә без казны ыслыйбыз да, каклыйбыз да, каз бәлеше дә пешерәбез. Шулай ук эш пешмагы да бар, вак бәлеше дә бар. Иң мөһиме менә бездә генә ясала торган каз тәбиләреннән куйга, холодец дибез инде куйга. Каз тәпиләренә без аны ни өчен ясыйбыз, тыңлап үтегез әле. Иң беренче без каз тәпиләрен үзебезнең нәселдә гел туып тора торган онык-оныкчыклар белән күз алдыйбыз. Безнең бүген әби белән бабабыз исән сау һәм аларның 15 оныгы, 16 оныкчыгы бар. Икенчедән без аны үтә күренмәле итеп ясарга тырышабыз, чөнки безнең нәселгә хас төп сыйфат ул. Безнең туганнар арасында һәрвакыт ачыклык, үтә күренмәлелек, ихласлык. Һәм без бер нәрсәдә яшермибез, барыберендә уртага салып сөйләшәбез, терләшәбез. Һәм өченчедән инде куйка сәламәтлек буыннар өчен файдалы ризык бит инде. Һәм дүртенчедән ишле нәсел булгач, без бер нәрсәдә әрәм-шәрәм итмибез, башыннан тәпиенә кадәр бөтен әйберсен ашап бетерәбез. Рәхим итеп сез дә авыз итеп карагыз әле. Бәйге шарты буенча гаиләләр үз шәҗәрәләрен яклап, сәхнәдә дә чыгыш ясадылар. Гаттаровлар бу юнәлеш буенча да бик эчтәлекле итеп ныклап әзерләнгәннәр. Шәҗәрәмне барладым да, кайтып килдем әле үткәнгә. Анда безнең нәсел рубыз хәтирәләр калган үткәндә. Затлы мулла нәселеннән һәр ике як бабамнар, динчлеклесе, шагыйрь, оста куллы тимерче, галим, мөгаллим, мәгърифәтче дә булганлар. 11нче буын миңа Исәнкыл атлы бабам, риваятләрдә язылганча, арча ягы Яңакнәр авылына нигез салган шул бабам. Ирмән, Сәйет, Кадермән, Гөмәрләр нәсел җибен дәвам иткәннәр. Буын арты буыннарны ялгап, 7нчегә килеп җиткәннәр. Бик күп Коръән хафизләргә белем биргән Ихсан бабабыз, Мәрҗәнинең тарафдары булган. Зурлап аны искә алабыз. Тәлгать ага Таҗетдиннең җәмәгате, Ихсан бабам оныгы, Камил ага Исхаковта да шул бабамның агадыр каны. Мөхәммәд Гариф бабам булган, осталарның остасы, унтрафетсер, Коръән хафиз, гармун, сәгатьләр ясаучы. Егерле сәгать вакытларны санаган да һаман санаган. Килкет иткән тавыш үткәннәрне безнең буыннарга ялгаган. Рөкия би Мөхәммәд Гарифның 4нчесе 7 баладан. Сәләтләрнең иң-иңнәре генә күчкән аңа ата-анадан. Әбибез Балташ белән Саба арасына күпер салучы. Ике данлы мулла нәселләрен бер агымга җыеп баручы. Бер баш кызын бетмеш егетенә Гаттар бабаема бирәләр. Әбибез мулла хатыны булып, тыныч кына дөнья күрәләр. Тик узакка бармый бу рәхәтләр, Фулат дигән исем тагалар. Үз көчләре белән эшләп тапкан бар малларын талап алалар. Югарыдан сезне кулаклыйып, игездән курга дигән боерык килде. Җыгыз әмерләрен! Нык тамырлы агач ботагына
Әнә шулай балта шапқаннар, тик сынмаған ағаш бирешмәгән. Яқты көннәр кабат кайтканнар, чыгарган ул яңа тәлгәшләрен, тормакланып һаман җәелгән. Үткәннәрне бүгенгегә ялгап, таңнар аткан, яңа көн килгән. Әтиебез Гаттар улы Тәлгать, Әзәлефрүз тормыш иптәше. Onlar безнең газиз әти-әни, biz аларның нәк 5 җимеше. 15 онық, 16 онықшы. Барыбызда уңган тырышлар, bir ағашның тамырыннан сулап, алга бара безнең тормышлар. Кызыл Мишә улында үстек, динне, телне, гырыф-гадәт саклап. Әти-әниебез һәр көн дуга кылар, нәселебез иминлеген хаклап. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sirâtal mustaqim, s-sirâtal lezîne en'amte aleyhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Күпләребез авыл кешеләре. Казлар үсәбездә гөрләшеп, каз мәсе ясап җыелабыз, бөтен нәсел белән берләшеп. Резина апай, казларны җыйдык, эшләрен бетердек, шишмәдә чәйкап кайттык. Казларым да симез булган, кызларым да булган икән. Элеп тәкерегез соныкайларым. Әйдәгез әле кызлар, әйдәгез. Ни хәтле муллык, нигъмәтләр. Мондый нигъмәтләр, байлыклар булгач, әйдәгез әле кызлар, җегетләр, бер уйнап җырлап алыйк. Әйдәгез әле, әйдәгез. Җегетләр, кызлар, әйдәгез, капкалы уйнап алабыз. Көзге байлык, көзге муллык, авылдан козын нәрсе, яшен катты, бала-чага шалгыр килгән нәрсе. Козын нәрсе, көзге биргән, ул күптән килгән елга. Күзен чыкмак булса, көзендә шулай була. Кавызия суюлына иштирилсен козымыз, тирәләрдән кирип чыгып, козымыз, козын нәрсе, көзге биргән, ул күптән килгән елга. Язын чыкмак булса, көзендә шулай була. Бiri soğuk kızlar şıldı şıldı bilmesi, Bırgıngo'dan gelgen yıla dağlarının kozulması, kozulması kızgı verre buluktan gelgen yıla. Gözün işip mağdur olsa gözünde şulay bula, gözün işip mağdur olsa gözünde şulay bula. Şuma ördek, şuma bas, bilen sonmayara.
Әу балам. Bu balalar benim ebiden kalgan külmegim. Emine mınsımanın üst kolları bilen şikken ol yapkışı. Oyağımda benim şitik. Bileziklerim, kollarımda bileziklerim var, şulpılarım, olarını ebi günde kiyip yürüyen ul totar xotin kızlarının bizen o eybirleri bulgan. Mine olarını bugünkü günge kadar saklap tuttum. Sizge de Allah verse, olga taba miras itip, soklarga yazsın. Ey sarılar. Tarih boylab damlı izler salıp, kileşekkel ötəbiz. İsen kıllar nişe minlerdir biz, mümkün tügel sanap bitiru. Bizning buruş, şuşu 415 kişilik şecereni, kilir bunlarga tapşırı. Şeceremni olga salıp, güvenimni kula alıp, yıkasam kılamını. Конкурс чыгышларына Татарстан Республикасы законнарының татар һәм рус телләрендә текстлар тәңгәллеген билгеләү комиссиясы рәисе Римма Ратникова җитәкчелегендәге белгечләрдән торган комиссия бәя бирде. Алар Сабаллар Гаттаровларны 3нче урынга лаек диеп нәтиҗә чыгардылар. Бирдә катнашкан һәр кеше бик матур бәйрәм шаһиты булды. Нәсел, кәсеп, туганлык, гореф-гадәтләр буенча бәхәссез бай мәгълүмат туплап, шәҗәрәнең өйрәнелергә тиешле тиңсез хәзинә булуына төшенеп таралды. Балаларның юл транспорт фаҗигаләренә юлыгуы проблемаларын хәл итү максатыннан 1973 елда беренче мәртәбә яшь инспекторлар отрядлары оештырыла. Урамнарда һәм юлларда культуралы тәртипне, коллективизм хисен, кече яшьтәге мәктәп балалары арасында юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалау алар алдына бурыч итеп куела. 14 апрель көнне Байлар сабасы гимназиясендә районның юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясы бүлекчәсе яшь инспекторлар арасында куркынычсыз тәгәрмәч конкурсын үткәрде. Бәйгенең тантаналы ачылышында ЮХИДИ инспекторларын, оештыручыларның 21 команда сәламләде. Балаларның юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл белүе нәкъ менә шундый чараларда ачыклана да инде. Һәр команда 4 кешедән 9-12 яшь аралыгындагы 2 кыз, 2 малайдан тора. Параллель рәвештә алар юл хәрәкәте кагыйдәләре, беренче медицина ярдәме күрсәтү, велосипедны фигуралы йөртү, тормыш иминлеге нигезләре, дәүләт автоинспекциясының 85 еллыгына багышланган иҗади конкурста көч сынаштылар. Юл хәрәкәте кагыйдәләре бәйгесе иң катлаулысы. Монда 12 сорау. Ул ЮХИДИ инспекторы Илнур Насыйбуллин җитәкчелегендә үтә. Без мәктәптә кабатларда йөрдек, өйрәндек, шигырьләр яздык. Юл йөрү кагыйдәләрен кем өйрәтте? Нәфсә апа. Миңа бу бик каты эше. Без моңа бик әйбәтләп әзерләндек, шигырьләр өйрәндек, җырлар өйрәндек. Велосипедларда мәктәп белән җыелып, көн саен килеп өйрәнә башладык. Җиңәрбез дип уйлыйсыз? Әйе, җиңәрбез. Медицина бәйгесендә иң югары баллны Икшермә кадет мәктәбе командасы җыйды. Беренче ярдәм күрсәтү буенча яшь инспекторлар тирән белем туплаганнар. Про
кровотечение, про переломы, что надо наложить во время ожогов, какие виды есть ожогов, что надо делать при кровотечении в первую помощь. Велосипедны фигуралы йөртү тормыш иминлеге нигезләрендә дә укучылар күбрәк бал җыеп калырга тырышты. Дәүләт автоинспекциясының 85 еллыгына багышланган агитбригадалар бәйгесендә укучылар жюри алдында иҗади сәләтләрен күрсәтте. Барлык көндәшләреннән дә өстен чыгып, быел район турында Собаның сәләтле балалар мәктәбе командасы җиңү яулады. Икенче урынны Шикши командасы алды. Соба гимназиясе 3нче урында. Җиңүче командалар агитбригадалар арасында да ачыкланды. 3нче урында гимназия командасы, 2дә Шәмәрдән лицее, 1нче урында сәләтле балалар мәктәбе. Истәлекле бүләкне яшь инспекторлар районның юхидия бүлеге җитәкчесе полиция майоры Марат Гаязов кулыннан кабул итеп алды. Дөрестән дә 48 ел элек барлыкка килгән зур тарихлы юный инспектор движения отрядлары дәүләт инспекциясының алар безнең төп ярдәмчеләре безнең мәктәпләрдә, бакчаларда балаларга юл йөрү кагыйдәләрен, үзләрен юлларда тотуларын аңлатуда зур эш барып ярдәм итәләр. Шулай алар безнең белән төрле акцияларда, шундый конкурсларда катнашып, профилактик чаралар үткәрәләр. Бәйгенең җиңүчесе сәләтле балалар мәктәбе командасына республика конкурсында катнашырга хукук бирелде. 6 май көнне Казан шәһәрендә зона этап үтәчәк. Укучыларның хәрби әзерлеге юнәлешендә мәктәпләрдә ел әйләнә яшь армиячеләр түгәрәге эшләп килә. Анда үзләрен физик яктан чыныктырган егетләр-кызлар үз мөмкинлекләрен ярышларда катнашып сыныйлар. Ажаган хәрби спорт уены нәкъ менә шул максатлардан оештырыла. Бу атнада аның район туры Шәмәрдән лицее базасында үтте. Ажаган башлангыч хәрби әзерлек буенча шәхси күнекмәләрне тормышка ашыруда, сугышчан хәрәкәтләрне имитацияләүдә, хәрби патриотик һәм спорт эшен камилләштерүдә хис кичерешләр бирә торган хәрби спорт бәйрәме. Укучылар да анда катнашуга зур әһәмият бирәләр, ныклы әзерлек белән киләләр. Шәмәрдән лицее спорт залы бүген ярыш кыры. Биредә районның 21 мәктәбеннән дә команда чакырылды. Барысы 234 егет-кыз хәрби киемнәрдән алгы сафта. Аларны район хәрби комиссариатыннан бүлек башлыгы Айрат Садыйков сәламләде. Ул яшь хәрбиләргә бүген матур, нәтиҗәле ярышлар, ә киләчәктә илебезне сакларга яхшы әзерлекле хәрбиләр булып җитешүләрен теләде. Турнирды күзәтергә исә ветеран әфганчыларны да алып килгән иде. Уен шушы залда сафка тезелү һәм җыр ярышы белән башланып китте. Һәр мәктәпнең дә 14 кешелек командасы жюри һәм көндәшләре каршында җитди сынау тотты. Монда киемнәр, тигезлек, командир командаларын тыңлау, җыр барысы да нечкәлекләп игътибарга алынды. Бу турны үтүчеләр башка залларга күчеп, регламент буенча икенче сынауларны үтә тордылар. Калашников автоматын вакытка сүтеп җыю иң җитди ярышлар исәбендә. Тизлек, төгәллек таләп итүче бу турны егетләр дә, кызлар да бердәй башкаралар. Гос таләпләр буенча алар монда 45 секундка сыйшырга тиеш, ә яшь армеецлар аны бүген 21-30 секунд аралыгында башкарып чыктылар. Бу военно-патриотическое воспитание, бу без битендә хәзер әзерләнәбез и в ряды вооруженных сил России, чтобы безнең подрастающее поколение было готово служить Родине, защищать наших отцов, матерей, бабушек и дедушек, защищать нашу Родину, нашу Россию. Азаль Муртазин икшермә кадет интернат мәктәбеннән. Ул макет тирда Калашников автоматыннан лазерлы ату турында катнаша. Аңа 5 мөмкинлек бирелде. Иң мөһиме ядрә үзәккә тияргә тиеш иде. Ә егетнең кәефе кырылды. Я участвовал в соревновании стрельба, я попал из 5-4, и меня этот результат не устраивает, так как я показывал, когда мы тренировались, более лучший результат. Я этим результатом недоволен. Хәрби әзерлек турында егетләр, кызлар идәннән күтәрелү, тартылу күнекмәләре буенча көч сынаштылар. Аларга үз мөмкинлекләрен күрсәтергә 1 минут вакыт бирелде. Әзерлекле булулары күренә,
күнегүләрне тиз-тиз башкарып бардылар. Егетләр, кызлар үзара сер бирмәскә тырыштылар. Без бүген Зарница уенында катнашабыз. Мин үзем мылтыктан аттым һәм отжимание ясадым. Отжимание 1 минут эчендә 17 тапкыр ясадым. Мылтык атуы 50 балдан 40 бал алдым. Минем өчен бу результатлар бик яхшы һәм безнең командабызны алгарак чыгара инде. Үткәрелгән сынаулар һәм ярышлар нәтиҗәсендә шәмәрдәнлеләр 2нче баскычта урнашты. 3нче урында гимназия укучылары. Ә беренчелеккә Икшермәк кадет интернат мәктәбе һәм Сабаның сәләтле балалар мәктәбе яшь армиячеләре чыкты. Сабаданын республикада яклау Икшермәк кадет интернат мәктәбе хәрбиләренә йөкләнде. Район башлыгы карары нигезендә оешма предприятиеләрдә эшләүчеләр сәхнә осталыкларын күрсәтүне дәвам итә. Узган ялда без районыбызның эчке эшләр бүлеге һәм Сабатаңнары редакциясе хезмәткәрләре белән берлектә Иштуган авылы мәдәният йортында Рәдиф Сәгъдинең «Кияү абый» музыкаль комедиясын сәхнәләштердек. Тулырак алдагы сюжетта. Беренче мәхәббәт, бар кешегә дә таныш хисләр. Шын күңелдән сөю, сөелү. Фәридә белән Заһид ни өчен кавышмаган? Бөтен Казанны дер селкетеп торучы Байбишә Фаягел нигә борчыла? Нишләп яшь, матур Флүрә туй көнен көтеп сабырсызлана? Әлегә һәм башка күп кенә сорауларга тамашачылар Рәдиф Сәгъдинең комедиясын карагач җавап тапты. Күңелле, зәвыклы башкарылган шушы иҗат җимеше артында күпме хезмәт салынганын бар кеше дә белмидер. Булар бары әсәрне һөнәри осталык белән сәхнәгә куйган режиссерга гына мәгълүм. Ә ул шәкертләреннән бик канәгать. Булар белән эшләгән чакта миңа бик рәхәт булды. Мин булар белән беренче генә эшләвем түгел. Саба дулкыннары белән бигрәк тәген. Алар белән беренче эшләү генә түгел. Аларның бөтен әйберләре әзер, сөйләм төрләре яхшы, чиста. Аларда үзләрендә бөтен аппаратура, нәрсә яздырсаң да, кайсы якны гына алсаң да эшләүе бигрәк тә рәхәт. Юхиди инспекторы Фәнзил Нуриевны районыбыз тамашачысы күптән үз итсә, полиция лейтенанты Раушан Вахитов өчен бу спектакль дебют, беренче тапкыр сәхнәгә чыгу мөмкинлеге. Мин бу театрда егет булуын миндә. Режиссер бик әйбәт, әйбәт өйрәтте, әйбәт аңлатты. Аңа үзебезнең бөтен полиция хезмәткәрләреннән бик зур рәхмәт шаирәтүгә. Рәдиф Сәгъдинең әлеге музыкаль комедиясы, аның эштәлеге турында төрле фикерләр бар. Кыскасы, аны тамашачы үзе ничек тели, шулай кабул итә. Бик җиңелчә генә эштәлекле. Монда бик ниндидер бер мәгънә салынмаган, ниндидер булса бер нәрсәне булса да шишәргә тырышкан әйбер юк. Җиңелчә генә тормышта ул буладырмы, мин белмим. Бәлки булмый да торгандыр ул, безнең бу тамашада була торган әйбер. Бәлки була да торгандыр. Ну, миңа калса, монда юк бик булмас, монда юк тормышта. Артык күтәрелгән проблемалар юк монда. Төрле фикерләр кертеп була. Кирәккә дә барып була, уңайга да. Менә шушындый 2-3 төрле яктан аңлый торган спектакль бу. Зал гөр килде. Карарга җиңел, уйнаулары сөендерә, кимчелекләрен эзләргә вакыт та, теләк тә юк. Сәхнәдә тормыш. Ә һәвәскәр артистлар аны шул кадәр оста сүрәтләделәр. Иң мөһиме, тамашачылар яратып кабул итте. Бик күңелле булды, рәхәтләнеп ял иттек.
Яшьлеккә дә кайттык, көлдек тә. Аларга бик зур рәхмәт. Шундый оста итеп башкардылар. Эшләрендә уңышлар, ныклы сәламәтлек, озын гомер телибез. Районыбызда театр яктылыкка нурга илтә дигән исем астында үтүче фестиваль язучы драматург Туфан Миңнуллинның тууына 85 ел тулу уңаеннан, шулай ук Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган. Спорт темасына bir хәбәребез бар. Агымдагы атна башында хезмәт коллективларының ир-егетләр волейбол командалары арасында район чемпионаты төгәлләнде. Чемпионатта 13 команда катнашып, 127 кеше ярышларның үзәгендә булды. Әлеге уеннарны без дә зур игътибар белән күзәттек. Гомумән, соңгы елларда мондый спорт ярышларын карарга, хезмәт коллективларында эшләүче командаларны күзәтергә җанатарлар күп килә. 13-14 апрель көннәрендә Соба спорт комплексы үтә җанлылык кичерде. Һәр команда чемпионатка ифрат дәрәҗәдә яхшы хәзерлек белән килде. Соба салым инспекциясы, Соба Агро, Соба муниципаль районы, Соба газ, подстанция, Соба арена коллективларының уеннарын без дә зур кызыксыну белән күзәттек. Аларның барысы да безнең өчен бер тигез дәрәҗәдә кадерле. Ә менә аларның һәммәсенә дә аерым җан ату, борчылу һәм күңел аша үткәрү җиңелеш түгел. Барысы да уеннарга үз карашын әйтә. Мин бүген әтинең уен карага килдем. Алар бик әйбәт уйнадылар. Мин волейбол уенын бик яратам. Без гаиләбез белән бик яратабыз аны уенны. Медаль ике яклы булган кебек, спортта да бәхет елмаю кирәк. Син я җиңәсең, я җиңеләсең. Монда өченче юл юк. Әнә шуңа күрә спортта нык ихтиярлы кешеләр генә катнаша торгандыр ул. Ә җиңүләрнең ахыры ул инде бүләкләүләр белән тамамлана. Берничә спортчы ГТО нормаларын үтәгәннәре өчен алтын, көмеш, бронза билгеләре белән бүләкләнде. Динар Башкиров, Рамил Хадыев алтын, Илназ Мөхәммәтҗанов көмеш, Олег Гаврилов, Эдуард Мөхәммәт Сабиров бронза билгеләргә лаек булдылар. Шулай ук Өмет лигасы чемпионаты иң яхшы уенчысы исеменә лаек булучылар да ачыкланды. Менә алар: Илмир Хаҗиев Соба арена командасыннан, Айнур Габдулхаков мәдәният бүлегеннән, Расил Мансуров салым инспекциясыннан, Илнар Кадыров Соба газ 2 командасыннан. Соба муниципаль районында ир-егетләр волейбол командалары арасында беренче урынны салым инспекциясы командасы, икенче урынны Соба газ 2 командасы, өченче урынны Соба арена командалары яулады. Аллаһка шөкер, беренче булдылар җегетләр. Алар өчен бик шат. Аллага таба да шундый уңышларга ирешербез дип ышанып калабыз. Шулай ук югары лига чемпионатында иң яхшы уенчы исеменә мәгариф бүлегеннән Айнур Бурханов, Соба муниципаль районыннан Нияз Уагызов, подстанция командасыннан Нияз Мәүлетов, Соба газ 1 командасыннан Дамир Габдрахмановлар булды. Югары лига чемпионаты җиңүчеләре арасында 3нче урынны Соба муниципаль районы командасы, 2нче урынны подстанция командасы, 1нче урынны Соба газ 1 командалары яулады. Безнең инде менә бер айдан артык барган волейбол чемпионаты районның Соба өлеше дип әйтергә кирәк, тамам. Безнең Соба өлешендә шушы Соба җирлегендәге предприятие учреждение организациялар катнашты. Монда барысы 13 команда безнең. Шушы 13 команда группаларга бүленеп, көч сынашып, без инде иң көчле командаларны югары һәм Лига Надежды дигән лигаларда билгеләп үттек. Уеннар шуннан да бик кискен булды. Мотор, менә инде югары лигада Соба газ 1 командасы беренче урын алды. Аларның икенче командасы да уңышлы чыгыш ясады. Шулай ук менә быел авыл җирлекләре арасында да аерым чемпионат үткәрдек. Анда безнең 12 команда катнашты. Чын-чыннан да районда волейбол спорты алга таба бара дип әйтергә була. Җегетләр даими шөгыльләнеп шушы предприятие, оешма, организация авыл җирлекләре ярышларына әзерләнеп киләләр. Һәм инде кешеләр чыннан да үзләренең җиңүләрен табалар дип әйтергә кирәк. Шушы турнирларда җиңүләр яулыйлар.
Сез менә бүгенге уеннардан канәгать калдырдыгызмы үзегез? Әйе, бүгінгі генә дип әйтеп булмый инде. Тулайым алганда менә шу чемпионатның командалар составы белән, уенчылар составы белән, уеннары белән без чыннан да канәгать. Инде кабатлап әйтәм, уенчылар елдан-ел әзерлекле уенчылар килә. Алар даими шушы ярышка дип әзерләнәләр, күнегүләр үтәләр. Шуннан соң килеп инде үзләренең матур уеннарын шушы площадкаларда күрсәтәләр. Шуннан да без аларның үсешләре белән, алга барышлары белән канәгать. Планлаштырабыз. Башларга район этабында инде Саба зонасыннан көчле 4 команда катнашачак һәм Шәмәрдән зонасыннан көчле 4 команда катнашачак. И шушы командалар үзара көч сынашып, иң көчле район командасын билгеләячәк без инде. Бу атна менә шундый яңалык хәбәрләре белән үтеп бара. Вакыйгаларның нинди борылыш алуын атна информацион программабызның киләсе чыгарылышында яктыртырбыз. Ә хәзер ифтар вакытын җиткерәбез. Бүген 16 апрель Рамазан айы уразасының 4нче көне. Авыз ачу 18 сәгать 52 минутта. Иртәгә сәхәр 1 сәгать 58 минутта тамамлана. Тоткан уразаларыбыз кабуллардан булсын, бездән аерылмагыз. Җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.